Илнар хәзрәт, нишләп өйдә эт асрарга ярамый? Әгъүзу биллаһи минеш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Эт булган өйгә фәрештәләр кермейди." Шулай ук инде безнең белгәнебезчә, этнең селәгәе нәҗис булып санала һәм эт селәгәе тамган җирдә намаз да укырга ярамый, ул киемне киеп йөрергә дә ярамый әгәр дә эт яласа. Шулай ук ул намазга да инде бармый. Аннан тыш этнең башка нәҗисләре, пычраклары да бик күп. Кыелган җоннары, артыннан чыккан изәкләре һәм башка пычраклары. Шул исәптән эт аллергияга сәбәпче була. Һәм инде шулай ук этнең селәгәендә бик зыянлы микроблар, матдәләр бар. Аларны хәтта гади су белән юып та бетереп булмый. Менә шул сәбәпләр аркасында ил эчендә этне асрарга ярамый, бу хәрәм эш булып санала һәм мөселман кешесе инде мондый эшне эшләми. Ә менә бүген эт асраучы кешеләр бу сүзләрне ишеткәч, ул этләрне нишләтергә тиеш? Урамга чыгару тагын гөнаһ бит инде. Куып чыгару. Кичкенә этләр бар әле. Махсус урыннарга алып барып бирергә мөмкин. Әгәр дә инде теләсәләр, эт кичкенә этләр икән, аларны бушка бирәм дип яки сатам дип игълан бирергә мөмкин. Ничек тә булса алардан котылу юлын табырга мөмкин. Әлбәттә инде теге без үтерү турында сүз алып бармыйбыз, матур юл белән генә мөселман булмаган кешеләрне тапшырырга мөмкин. Кемнеңдер йорты бар икән, уларны ишек алдына күчерергә мөмкин, өйгә кертмичә генә, чөнки ишек алдында асрарга була.